шәхсән үзе өчен үш алмады. Айша, Аллаһ аннан разый булсын, булай дип әйтте. Аллаһның илшесе бер кайчан да шәхсән үзе өчен үш алмады. Ләкин, әгәр бүйек Аллаһның тыйғанларыннан нәрсәдә дә булса бузылса, ул Аллаһ өчен үч алды. Ризықтан ғайып тапмады. Айша, Аллаһ аннан разый булсын, булай дип әйтте. Аллахның расулы бер кайчан бір бер ризыкның да гайбын тапмады. Әгәр ул ашарға теләсә, ашады, теләмәсә, қалдырды. Бүләкне қабул итте. Айша, Аллаһ аннан разый булсын, былай» дип әйтте. Аллаһның расулы биргән бүләкне кабул итеп ала иде һәм бүләк бирүчегә дә җавап итеп нәрсә дә булса бирә иде. Садақадан саллаллаху алейхи ва саллам булай дип әйтте. Шинлыкта Мухаммадның гаиләсе садақа итеп бирелгән нәрсәләрдән ризықланмай. Пәйгамбәрнең юашлыгы. Ауқба ибн Амир булай дип әйтте. Бер вакыт пәйгамбәр янына бер кеше килде һәм аңа мөрәҗәгать итте. Кинәт сөйләшү вакытында дулкынланудан аның тавышы қалтырап китте. Пәйгамбәр аңа әйтте: "Саллаллаһу алейхи Таныш бол. Чөнки мен шинлықта патша түгел, әкипкен ит ашаған ғап-ғади хатынның улы. Йұрт әхілеріне ердемі. Әл-әсвәд ибін Язид бұлай деп әйтті. Мен айышадан Аллах аннан разы болсын сұрадым. Қадатта пиғамбар үйді нишлиді. Ол әйтті, йұрт хужалық хұжалық ішлерінде ердем Намаз вакыты җитсә, намазга китә иде. Пәйгамбәр наданларга ихтибар итми иде. Әбу Хурайра сүзләреннән китерәләр, Аллаһыннан разый булсын, бер вакыт Аллаһның расулы саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларын әйтте. Аллаһның Курайшларның хурлауларын һәм лагънатларын миннән шиткә юнәлтү сезне гаҗапландырмыймы? Алар бит Мезәммәгә легенә төкиләр. Әмин Мөхәммәд. Пәйгамбәрнең турылығы. Абдуллаһ ибн Масғуд, Аллаһу аннәл разый булсын, булай диде: "Безгә дөрес, туры, ышанычлы булган Аллаһның расуле сөйләде." Пәйгамбәрнең хезмәтшәге мөнәсәбәте. Анас Аллаһу аннәл разый булсын, булай әйтте: "Мин Аллахның расулене 10 ел хезмәт иттем." Һәм ул миңа бер генә тапкырды, да, уф димәде. Мин нәрсәдә булса эшләсәм, ул миңа син ник моны эшләдң дип әйтмәде. Әгәр мин нәрсә ни дә булса эшләмичә калдырсам, ул миңа ник син моны эшләмәдң димәде. Ул сахабалар арасыннан аерылып тормады, аның киң күңелли һәм ашык йөзле булуы. Әнәс, Аллаһ аннан разый булсын. Былай дип хәбәр итте. Бер вакыт без пәйгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям белән мәчеттә утырганда, мәчет янына дөйәгә атланып ниндидер бер кеше килде. Ол үзенең дөясен мәчет янында тизләнергә мәҗбүр итте, аны тышаулады һәм "Сезнең қайсығыз Мухаммад?" дип сорады. Бу вақытта пәйгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям таянып кешеләр арасында утыра Һәм без әнә кулларына таянып ярым яткан ак йөзле кеше дип җавап бердек. Теге кеше аннан сорады: "Син мул Ибн Абдулмутталиб?" Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Мин сине тыңлыйм" диде. Әлеге кеше: "Мен синнән җинтекләп сорайшакмын, шуңа күрә мин ачыланмауыңны үтенәм" диде. Пайгамбар әйтте: "Ни турында теләсәң, шул турыда сора" Бу кеше әйтте, Мен синең Раббың, һәм сиңа кадәр яшәгәннәрнең Раббысы исеменнән ялварып сырым, сине барлык кешеләргә дә Аллаһ җибәрдеме?» Пәйгамбәр әйтте, «Йә Аллаһ, әйе!» Бу кеше тагын сорады, «Аллаһ исеменнән ялварып сырым, безгә көн һәм төн дәвамында биш вакыт намаз укырга Аллаһ бирдеме?» Пәйгамбәр җавап берде, «Йә Аллаһ, әйе!» Бу кеше сорауын дәвам итте, Аллах исеменнән ялварып сырим, әйт әлеге ай дәвамында ураза тотырға бізге Аллах бұйырды ма? әйтте, әйтті, е Аллах, әйе! Бу кеше ене сырау берді, Аллах исеменнән ялварып сырим, әйт миңа, біздің бай болғанлардан седақа аларға, һәм ярдыларға бүлеп бирергә сиңа Аллах бұйырды ма? Пеғамбар, саллаллаху «Я Аллах, әйе!» деп әйтті. Шондан соң бұл кіші әйтті, «Мен сен алып келген бардық нәрсәләргә дә иман кетірдім. Хәм мен қабиләдәшләрім тарафыннан сенға жібәрілдім. Хәм мен, деймән, бен Сағдаба, бәну бин бен Бәкір